TV. Сәлем дуслар, кеше күңеле сихри дәрья белән бер. Әле тыныч кына кояшта җимелдәп, йомшак дулкыннары белән ярларын сыйпап салмак кына ага. Әле тузынып, ургылып ярларыннан ташырга тора. Менә шул кәефсез чакларда җанга тынычлык табулары ай авыр шулай бит. Андый чакларда иҗат кешеләренә җиңелрәк түгел микән ул? Күңелләрен күтәрү серләрен, кызыклы лайфхакларын белү өчен җырчыларның үзләренә мөрәҗәгать иттек. Менә хәзер бу атнаның иң популяр 15 җырын барлап, кирәкле, файдалы мәгълүмат та җиткерербез. Сез әзерме? Бүген музыкаль коймак тапшыруын мин Гүзәл Зияддинова алып барырмын. Башлыйк тизрәк. Бу атнада хит-парадны Гүзәл Әхмәтова белән Илшат Яппаров дуэты ачып җибәрә. Кәеф төшсә, яраткан җырларымны тыңларга тырышам. Мисал өчен Селин Дион, Стас Пьеханың кайбер җырларын яратам ди Гүзәл. Ә Илшат хәйләкәррәк булып чыкты. Бу хәләттән дә файда тапмакчы була икән бит ул. Төшенкелеккә бирелгән чакларда бар күңелемне җырлар язуга бирәм ди егет. Менә бу очракта Илшатка ни теләргә дә белмәссең. Күбрәк җыр язсын микән, әллә шатланып кына йөрсенме? Шаярам әлбәттә. Ә менә аларның Гүзәлдән башкарылган җыры хит-парадта 15нче урынны яулады. Карыйбыз. Kızara ufuktan koyaş çığa tügelme, İsim kitip qarap duran önüm elle düşünme. Sen şu koyaş nuruday bozun ürettin köngelimin, senin için tek sen ağına koynar hisse yüreğimin. Yazmışım yolunda bәхеткә yolu aşık, al çiçekleri tutup bağrım karışım aşık. Gipsin әлі дөп yürek, yürekке suyu kirek. Üzülüp suyamı deyip әйтәлі yürəkəmi tizerek. Gipsin әлі дөп yürek, yürekке suyu kirek. Üzülüp suyamı deyip әйтәлі yürəkəmi tizerek. Düşem degende bir su jite yürekке, nazlı jılsız dava yürek başı məxəbətke. Gipsin әлі дөp yürek, yürekке suyu kirek. Üzülüp suyamı deyip әйтәлі yürekəmi tizerek. Yüreğimin ишігін сөю, бір күн келіп шақыса,
Син бақытлысың яшисің, ұшары құштай толпынса. Үзіп түшім дегенде, бір сөз жетті жүрекке. Назлы жылысыз дауа, жүрек башы махаббатқа. Тепсін әлі дөпі жүрек, жүрекке сүю керек. Үзіліп сүйемін деп, әйтәлі жүреккемі тезірек. Тепсін әлі дөпі жүрек, жүрекке сүю керек. Үзіліп сүйемін деп, әйтәлі жүреккемі тезірек. Кайфым кырылган шокларда, кибетләрдә хыялланып йөргә яратам. Анан кичкенә кызым Сәфинә дә күңелсез чагымны тоеп, "Әни, елмай әле" дип, кичкенә куллары белән иремнәремне елмаюга тартырып куя. "Ничек кәефсезләнеп утырасың инде андый чакта" дип сөйләде безгә чираттагы 14нче урын иясе Алина Даутова. Ә хәзер үзен тыңлыйк. 1000 тапкыр гафу үтенәм. Тапкыр гафу үтенәм, синнән яратканы кешем, яшьлек юләрлеге белән, сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Янган жанда яңа хисләр тисүнде, башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Бары тик синдә генә, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Тапкыр гафу үтенәм, синнән яратканы кешем, яшьлектәге мәхәббәтем, җанда саклаган өчен, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Хит-парадның чираттагы урынына лайык булган җырчы өчен күңел төшенкелеге гомумән ят халәт. Кәефсезләнеп утырганым юк минем алай. Нигә кирәк ул? Вакыт әрәм итеп дип куймасынмы?
Шулайда күңел күгендә аз-маз болытлар күренә башлауга, дус кызларына шалтыратып, рәхәтләнеп гәпләшеп, көлешеп алырга ярата икән Эльмира Сөләйманова. Җырын да бит ахирәтләренә багышлап, дусларым, дусларыма дип җырлый. 13-нче урын. Bir eski dost yüz yağanı almaştırmaz diler bit. Kirdiyseler utqa kirem sınalgan dostlarım bit. Kirdiyseler utqa kirem sınalgan dostlarım bit. Küngel türlerimde uğrunu dostlarım dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu milim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu milim tırmışlarıma. Kızga siber idim dostlar şeşegillerini. Jırlap ötik birge ötik gülge tin gömürlerini. Jırlap ötik birge ötik gülge tin gömürlerini. Küngel türlerimde uğrunu dostlarım dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu milim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu milim tırmışlarıma. Qarşı шығып атын beyler dostun bulsun digenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kurgenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kurgenler. Küngel türlerimde uğrunu dostlarım dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Küngel türlerimde uğrunu dostlarım dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Күңел төшенкелеге эшсезлектән килә ул ди Татарстанның халык артисты Хәмдүнә апа Тимергалиева. Кәеф кырылган чакта күптәннән башкарасы килгән, әмма һаман да кул җитми торган эшкә тотынам мин. Аннан шул эшне эшләгәч, ай күтәрелә күңел ди ул. Алтынга тиң киңәшне ишеттегезме? Бу атнада Хәмдүнә апаның җыры 12-нче урынны яулады. Сайрар ішін қышлар сойлаған мұқтал көйрек. Сынауларда сынмас үшін егін қойыр дұс керек. Сірші чарлық аянырлық жанышлы дұс керек. Бұл дүнияда ешер үшін арқа терер дұс керек. Үздері біле сайрап тұра ал керекті ұшылар кебек жырлап Жанарымнан артық көріп, енді сізме достарым. Үздері біле сайрап тұра қал теректі ұшылар кебек жырлап қынан бірге ешігәлі достарым. Кәеф төшереп күңелсезләнеп утырырга вакыт юк әле дөрсен генә әйткәндә дип башлады сүзен хит парадның 11-нче урынын алган җырчы. Бераз гына күңелне төшенкелек баса башлауга, үземнең дөньяның бар матурлыгын күреп туя алуымны,
тормыш иптәшем, балаларымның исән сау булуын уйлыйм да, оят булып китә. Шуңа да мондый авыр халәтне якын да китермәскә тырышам ди эстрадабызның популяр җырчысы Иркә. Сезнең арагызда хәзер балавыз сыгып утыручылар юкмы алай булай? Менә хәзер буласы җырны тыңлагыз әле. Чын вәли дип аталар ул. Музыкаль коймак хит парадының беренче унлыгын бу юлы Урал Азалия Рәшитовлар ваклый. Кәеф күтәрүнең бик оригиналь ысулын тәкъдим итте бит әле алар. Сез әзерме? Кагаз белән ручка аласыз да, башта ачуыгыз чыгарган кешеләрнең барлык минусларын язып чыгасыз. Аннан шул кимчелекле якларга каршы үзегезнең өстенлекле плюсларыгызны тезәсез. Соңыннан шул исемлекне ашыкмый гына тәмләп укыйсың. Шул чак кәеф күрсәткеченең 0-дан 3-кә үрмәләвен бөтен халәтең белән тоясың ди Азалия. Атып калдыгызмы? Ә хәзер оригиналь парны сәхнәбезгә чакырыйк. Күңел күтәрүдә артык оригинал ысулларым юк. Колакчыннарым, наушникларымны киям дә, яраткан җырларымны тыңлап моңланам. Музыка минем өчен иң нәтиҗәле һәм тәмле ысул ди Эльмира Калимуллина. Ә тагын
Keyifsiz şoklarımda uylanırga yaratam. Yakınlarımның isen buluğuna sıyınıp, Allah'a rahmet okuyumdu jirşi. Min seni Xudaydan sıradım. Әлігі jürü Elmiraga hit paradının 9. orunun getirdi. Arayız. Shopping, keyifni yoqshirtida eng yaxshi olimlarning birisi. Osh bo'lmasine гадәти bir iskattir, üstel yapmasıga ise salfetka gına olsan da şunduk көңіл көтәреләди jirşi ilgәрey. Endi gümümən keyif bulmaganda, yine koytup kızlarımni kuşup alam da, özümni dünyadagı eng bәхетле kişi itip diyam diyor. Jirşinin gailesine bağışlap, min seni yatlarga kaldırmam jırına düşürülgen klibi bu adnada 8. orunga layık buldu. Arayız. Könleme көңілің сүрелі Yürme benim artta. Tizden men үйленем. Üzülgen күнде de Ümitің üzülgen күнде de Anlatma dünyada meni barın Meni seni yatalarga kaldırmam Üzülüp olmasa yolları Motorum, Ev, tegi kız kimiydi o? bir şılma canım. Men seni bir kimge almaştırmam. Seni meni yatalardan künleme Künlevden tulgan zar tügül Seni minin üçün bit bergine Yatlarga birerlik yar tügül Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada meni barın Meni seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yollarım Muzikal koymak hit paradının urtasına jittik. Bugün biz keyif көтәрү, көңіл түшінкілігінен құтылу сірлері турында сөйләшәбез. Ең яхшы жырлар рейтингінің 7-нче орнын яулаган Рамил Айметдинов көңіл көтәрү өчен үз лайфхаклары белән бүлеште. Беренчесе шәп кино карау, икенчесе дуслар белән күрешү. Ә менә әлеге ике ысулны берләштереп, дуслар белән җыелышып кино карасаң, күңел күге шундук аязып, кояш чыгачак ди ул. Җырчының серен белдек,
Ә хәзер Рамилнең җырын тыңлыйк. Мәхәббәтемне таптым, мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем. Аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым. Кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем. Була! Гомер буе эзләдем, гомер буе эзләдем, эзләп таптым. Күзләремә бер карауда кабыздың сөю хисең. Күзләреңә карадым да, дәртләтең сөю хисең. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем. Күңел төшенкелегеннән иң яхшы дәва ул китап уку һәм кино карау. Әлеге мавыктыргыч процессны төрле тәм-томнар ашап та үткәрсәң, дәва тагын да ләззәтлерәк булачак ди Айрат Сафин. Ә тагын, минемчә, кәеф күтәрүгә яхшы клип карауда ярдәм итә. Мисал өчен, чираттагысын Бәхет төне 6-нчы урын. Кайыннар ай-хаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты мылтама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк йоклама егет, йоклама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк йоклама егет, йоклама. Егет яна кызга күз атып, сандугачлар йөри узатып. Йолдызлардан әнәже сибелә. Егет яна кызга күз атып, сандугачлар йөри узатып. Йолдызлардан әнәже сибелә. Кавышалар парлар, кавышалар ярлар. Юк бәгырем, юк бит сине генә. Иң яхшы клиплар исемлегенең топ 5-легенә килеп җиттек. Беренче булып безне Чәчкә каршы ала. Кәеф төшереп утырырга вакыт таба алмыйм әле мин. Бала карарга, өйдәге эшләрне дә башкарга кирәк. Шулай да кәефем кырылса, я бер утырып елыйм, яисә рәхәтләнеп тәмләп, нормага кермәгән сүзләр әйтәм дә кабат эшкә тотынам. Мәсәлән, тиз генә җыр язып атам ди җырчы. Оригиналь, шулай бит. Ә иң мөһиме, нәтиҗәле. Шуңа да дөньяны һәр вакыт матур күрә Чәчкә. Үзе дә шул турыда җырлый. 5-нче урын. Сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күк
җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Гадилектә, матурлыкта, туганлыкта безнең көч. Сез дөньяны бизәүчеләр, без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Хит-парадта тагын бер баскычка өскә күтәрелик. 4нче урынны яулый алган Ландыш Нигъмәтҗанова барча шатлыгын да, кәефсезләнүенең сәбәбен дә тормыш иптәше белән бүлешә икән. Ирем һәм балаларым, алар янәшәсендә бар авырлыклар да чүп булып тоела ди җырчы. Алар янында бер дә кәефсезләнмисезме дигән сорауга ул җырындагы кебек юк инде дип җавап бирде. Тыңлап карагыз әле. Яратуың кирәк түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Бие бәрли күңеле хамак, нигә ялгыштың? Юк инде. Яратуың кирәк түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Бие бәрли күңеле хамак, сине сагынып. Күзләрең, синең күзләреңдә, сүзләрең шаһит хисләремә. Хыялым тик сине ярату, иде бит, иде бит. Уйларымда син идеңгә, күңелемнең түрен биләдең. Бар дөньямның ямен алдыңда югалдың. Юк инде, яратуың кирәк түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Бие бәрли күңеле хамак, нигә ялгыштың? Юк инде, яратуың кирәк түгел, юк инде. Ялган кебек бөтен сүзең, юк инде. Бие бәрли күңеле хамак, сине сагынып. Музыкаль коймакның каймагын татып карарга да чират җитте. Бер-бер артлы гомер елларының йөгереп узуы турында да елмаеп җырлаучы Булат Нигъмәтуллиннан кәефсезләнүдән котылу турында сорарга да ничектер уңайсыз тоелды. Булатның җавабы нинди булды дип уйлыйсыз? Җырлап кәеф күтәрәм ди ул. Русча без комментариев диләрме әле? Бар игътибарны экранга юнәлтегез хәзер. Йөгерә елларым 3нче урынны яулаган клип. Ака гомерләр, ага су кебек, үтә яшьлегем, җилкәннәр җигеп. Соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә еллар
Аз күгінні шатлық йылмайып ашты көңілі егіре йылларым бұрылып қарадым күзін яфрак құйылса да язда қалады ойларым Хит-парад пьедесталының дәрәжәле икенче баскычына бу атнада Рамил Галимҗанов менде. Күңел күтәренкелеген саклау өчен җырчы ни эшли дисезме? Комедия карыйм, балалар белән уйныйм, тагын җырлап та җибәрә алам ди ул. Хәзер Рамил утыр әле әни яннарыма дип җырлар. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Утыр әле әни яннарыма Бер сөйләшик әле туйганчы Сөйлә хәлләреңне Тыңлыйм әле күңел булганчы Кулларым алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкайымны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Утыр әле әни яннарыма Бер бушатыйм әле күңелне Син янымда булган чакта миңа Шундый рәхәт, шундый күңелле Кулларым алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкайымны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Кулларым алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкайымны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Хит-парадның тәхетенә бу юлы Ризат Зинира Рамазановлар менде. Күңел төшенкелеге белән ничек көрәшәсез дигән сорауны аларга да бирдек. Ярамаган, хәтта зарарлы саналучы Макдональдс ризыгын барып алам да, берәр күңелле хәлләрне искә төшереп, гаиләм барлыгына куанып, тәмләп ашыйм ди Ризат. Зинираның яхшы кәеф сагында Ризат үзе тора икән. Хәтерлисезме, алар бит бер ара иртәләрен дә бер пәп итеп үбүдән башлыйбыз дип җырлый иде. Бүген әлеге гаиләнең нинди җырлары беренче урын яулаган икән? Хәзер үк белербез. Белек шикелле Күп йөрдең шаяртып Шәшкәдән шәшкәгә Мәхәббәт таратып Шәшкәдән шәшкәгә Мәхәббәт таратып Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин Күпме җансызлана Минутлы хисләрдән Ачы яшьләр тама Гаепсез күзләрдән Ачы яшьләр тама Гаепсез күзләрдән Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин
Хөрмәтле тамашачылар, бу атнаның музыкаль каймак составына менә шундый шәп җырлар, клиплар керде. Җырчыларның күңел төшенкелеге белән көрәшүдәге серләре белән дә бүлештек. Ә мин Гүзәл Зиядиновадан сезгә бары бер теләк. Күңел күгегез һәр чак аяз, кәефегез күтәренке булсын. Ә музыкаль каймак, матур җырлар, клиплары белән һәр чак сезнең кәефегез сагында булыр. Шушы урында киләсе очрашуларга кадәр саубулашып торыйк. Сагынып торыгыз.